Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Durmuş yemi, yeşil temi, balalarda iken mi? Bəxis şadlığımız bulup, balam tezrek ösüp jit. Can жылыңны тыйып яшим, сизем йөрәкти бешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүгенге тапшыру герое күп балалы тату гаиләдә 9 баланың берсе буларак дөньяга килгән. Аңа карата да әти-әнинең теләге кайчандыр әлеге җырдагы сыман балам тизрәк үсеп җитте, яңгыраган булса кирәк. Үткәннәрне күз аллап сүз тотсак без хәзер. Can жылыңны тыйып яшим, сизем Җан җылыңны тоеп яшим дип тә яткандыр үзен кайчандыр. Бүген инде искә алган әни кеше һәммәбезнеке кебек. Шулай бит, дуслар. Ә менә белдеме икән ул? Сизендеме икән әни кешенең йөрәге ул чакларда улның зур түрә, хөрмәтле акыл иясе, дәрәҗәле шәхес буласын. Киләчәктә әнә шундый биек үрләр яулаячагын. Күп балалы гаиләдә дөньяга килү сәбәпле, хәзер инде сез дә экраннар аша күрергә өлгергән тапшыруыбыз герое дуслык һәм гомумән кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрнең әһәмиятен кечкенәдән күреп, белеп, аңлап үскән. Ә инде соңрак, белем алгач, янәшәдәгеләр белән дипломатлардай оста итеп аралашу серләрен төшенеп, һәр яклап тәҗрибә туплый, берсеннән-берсе биек дәрәҗәле үрләрне яулаган ул. Без тамашачыларны таныштырырга теләгән күркәм шәхес. Игътибар һәм ихтирамга лаеклы милләттәшебез. Таныш булыгыз, хәзер инде якыннан диюем, бүгенге тапшыруыбыз герое Татарстан Республикасы премьер-министрының урынбасары, вице-премьер, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкаләтле вәкиле Равил Калимулла улы Әхмәтшин. Тормышта да күпне күргән, кешелек дөньясына файдалы булырлык һәр нәрсә белән диярлек кызыксынып яшәгән, зур тәҗрибә туплаган һәм үз милләтен чын күңелдән хөрмәт итеп яшәүче кеше, күп төрле һөнәр һәм белем иясе дә. Аның хакында сүз тотканда, тапшыру героеның филология һәм икътисад өлкәсендәге уңышлары, хокук саклау белән бәйле фәнни хезмәтләре, бу өлкәдә озак еллар һәм уңышлы итеп башкарган күркәм эшләрен искә алу урынлы булыр. Шәхес буларак та киң кырлы, бай күңелле, игелекле булуын ассызлыклар, әлеге кешене якыннан күреп, белгәннәр. Хәзер башкарган хезмәт юлы Равил әфәндене республикабыздан ераграк урнашкан шәһәргә алып килсә, инде күп еллар гаиләсе белән Мәскәүдә яшәсә дә, тапшыруыбыз героеның күңел түрендә башкалабыз Казанга һәр чак урын бар. Алай гына да түгел. Гомумән ул һәр адымын диярлек Татарстаныбыз ихтияҗларын истә тотып эш итә. Хезмәт вазифаларын башкарганда да, эш белән турыдан-туры бәйле булмаган шәхси адымнарын ясаганда да. Аңлашыла ки, бүген Равил әфәнде башкарган җаваплы, киң кырлы хезмәт үз эченә вәкиллек функциясендә ала. Һәр вакыт аралашу, фикер алышулар, төрле очрашуларны да күз аллый тапшыру героеның көндәлек эшләре. Шуңа да ул эшләгән бина тирәсендә Татарстанның Мәскәүдәге бу матур утравында дияр идем мин, меңләгән кешеләр, делегациялар, төрле эшлеклеләр, Татарстанны якын күргән бик күпләр булып киткәндер. Менә конкрет шушы мәлләрдә дә кемнәрдер эшлекле уй-фикерләрен, официаль кагаз документларын күз аллап, биргә юл ала булса кирәк. Һәм бу көндә шулай дәвам итә. Тапшыруыбыз герое җитәкләгән оешманың ишекләре, игелекле кешеләр һәм республикабыз ихтияҗларыннан чыгып ниятләнгән тауфиклы эшләр өчен һәр чак ачык. Ә мин исә тамашачылар игътибарын героебызның әлеге җитди эшләреннән аерып торып, биразга гына аны оештыру сәләте ираклардан зата килүче үткәннәр белән бәйле күзәтүемә юнәлтәсе килә. Равил Әхмәтшинның әти-әнисе дә тормыш иткәндә әле моннан күп еллар элек нәкъ шундыйрак берләштерү, оештыру эшләре белән шөгыльләнгәннәр икән. Хезмәт вазифасы буларак түгел, чын күңелдән килгән теләкләреннән чыгып, ихластан башкарганнар бу игелекле эшләре.
һәм ил дәүләт күләмендә түгел, бүгенге көндә уңган уллары оештырган кебек. Әни бара кайчандыр тапшырыбыз герое дөньяга килгән Әлмәт якларында. Ничек кенә булмасын, янәшәдәгеләргә зур ихтирам күрсәтеп, үзләрендә булган бик тә матур кунакчылык сыйфатларына таянып. Әйдәгез бу хакта тапшырыбыз героеның үзе искә төшергәннәренә колак салыйк. Хәзер күп әйтәбез интернациональ дружба дигәндә. Менә безнең Ялкавы тирәсендә татар авыллары юк. Әти шул авылларда ветеринар булып эшләгәндә һәр көнне шунда китә иде, әйләнеп китә, иртән китә, төнлә кайта. Безнең авылда ий янында бер җиккән 5-6 ат басып торалар. Әти идәме юкмы, киләләр анда базарга киләләрме? Әни шуларны каршы алып, нәрсәдер сөйләшеп бер грамм русча белмиде. Идек аның бөтен сүзе идек, Сергей идек нәрсә аңлаткандыр. Әни шуларны менә кунак итеп, шын күңелдән яратып, бер белемсез килеш, шундый зур тирәнтен мәгънәле теге идеологлар булганнар. Дуслаштырып, матур итеп. Менә бу нәсел китабы ясаганнан соң, менә монда минем нәсел шәҗәрәләре 1595 елдан менә минем 57 туганнарым, 57 кеше. Исегезгә төшерәм, хөрмәтле тамашачылар, бу ел без Мәскәүдә гомер итеп, Казаныбызда еш булучы матур татар гаиләсендә Равил һәм Гүзәлия Әхмәтшиннәрдә кунакта. Һәм бүген дәрәҗәле хөрмәтле тапшыру героеның янәшәсендә еш кына телевизорлардан күрсәткәнчә хезмәттәшләре эш белән бәйле кешеләр түгел, ә яраткан хатыны Гүзәлия ханым. Хәерле көннәр. Сәмисез. Ничек килеп җиттегез? Әкертен генә? Ярар. Нәрсә дип әйтергә инде? Исәнмесез матур гаилә, үз гүзәле Гүзәлиясе булган бәхетле пар дигән. Рәхмәт. Әдәгез рәхим итегез, үзегез. Тиздән аларның йөрәк җимешләре, балалары һәм күп санлы берсеннән-берсе сөйкемле оныклары да биредә булачак. Алар белгәнемчә, юлда хәзер. Җитди кешеләргә җитди сораудан башлыйм әле. Менә Татарстанның вәкаләтле вәкиленең гаиләдәге вәкаләтләре зурмы, көчлеме, куатлымы? Әйдәгез, Равил әфәнде, бу сорауны беренче итеп Гүзәлия ханымга юллаган. Альберт, татар гаиләләрендә инде ул ничек була? Ир кеше беренче урында булырга тиеш. Ир ул безнең в главных ролях. Аның сүзе, Куәте зур гаиләдә. Куәте зур гаиләдә. Ну, мин дә төшеп калганнардан түгел. Әйдәгез, бу сорауны Равил әфәндегә дә юллаган. Минем бер иптәш малаем бар. Ул һәр вакыттагы мәҗлесләрдә утырганда әйтә, безнең ди һәр вакытта да мөселман семьясында да ир башлый. Шуңа күрә безнең һәр вакытта да өйдә атна хозяин ди. Шуның шикелле бергәләшеп булганнан. Менә бу матур гаиләгә мин шундый сорау бирмичә калам, никәгем. Әйдәгез, искә төшерергә әле. Сезнең зак еллар элек бергә танышкан мәлләрне Гүзәлия ханым нинди гүзәл сыйфатлары бар иде аның менә сезнең белән танышкан мәлләрдә. Сөйләшеп торган булмады. Мин читтән генә күрдем бу чибәр кызны. Студентлар отрядында күрше авылда эшлик дә. Шуңа күрә аннан соң беренче авылда концерт бирделәр. Шул концертта сәхнәгә чыкты, баян күтәреп. Бүтән баянис булмагач, бүтән баянис бер мин. Чибәр кыз чыкты да, мин шуннан башны бетерде. Агент бригада артисткасын югалтты инде ул көнне, шулай. Ул көнне югалттылар, минем баш бетте шул көнне. Менә карагыз, 81 елның июль ае дип, Олимпиада узган, монда Олимпиадага әзерләнгән Равил Баһадирдай килеп чыккандыр, сезнең каршыга шулайрак булдымы бу? Анда инде искиткеч инде. Ул беренче рәттә утырадыр я, беренче рәттә. Авылның үзе әйтмешли, первый парень в деревне. Действительно, чыннан да шундай малай менә миңа шулай. Акчалбар миндә генә бар я ул. Әйе. Игътибар итте миңа шунда, ул сразу күренде инде игътибар итүе. Ул бер-ике атнадан соң уже миңа тәкъдим ясады. Өйләнешү турында. Ул үзенең әйтә торган сүзе бар иде. Бер айдан да артык кызлар белән йөри алмыйм, туям дип әйтә торган иде. Шуңа әйтәм, менә 40 ел хәзер көтәм иде, качан туяр микән дип. Аллага шөкер. Яшәп ятабыз шулай. Карагыз әле, анда строяда ятта бит инде, агент бригада бер унлап кыз булгандыр да. Кайсы ягы белән? 40лап еш ул. Шуңа күрә төп сайларга бик күп. Yo, менә шул 40-тан битенчек менә күз төште нәкъ менә Гүзәлиягә. Ну, әйтәләр бит инде, теге беренче мәхәббәт бер күрү белән гашыйк булгандыр. Менә шул 40 арасыннан менә шул бер тыйнак кына бер кыз кул юарга чыгып бара.
Yok, Мен- biz мен- koşu avılının yigiti kildi deyip ettiler de biz kızlar her birimiz özümüz şeyinde ne tabıp Егет карарга чыга. yigit kararga çıktık. Kim kol juvarga, kim ayak juvarga degende şulay aytıp çıkıp barabız da Rabil şunda men aytgany hadirli tutaş Кулыгыз пышыранда мәлле бит. Су салып тырыйм dedim. Искә төшә, хәзер инде безнең уллар гашыйк булып моңлана кич. Яшьлегем чишмәләре, еракта халкым гомерендә, авылда бер мун телләрендә, калыр ул югылмас чишмәләр. Әйтегез әле секретны, сирне тамашачыларга 40 ел бер-береңә туйдырмыйча, елмайып, матур итеп яшәр өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Японларда әйтәләр, ир белән хатын бөтенесе нык эшлиләр алар. Көнне төне японнарда отпуска дигән нәрсә юк. Шуңа күрә пенсиягә чыгып бергә яши башлагач аерылышалар. Шуңа күрә күп эшләргә кирәк. Күп вакытың эштә уза, өйгә сагынып кайтасың да, иртән тагын эшкә чыгып чыга. Алар да сагынып Алар да сагынып торалар. Менә Равилнең бик әйбәт бер сыйфатын әйтеп китәсе килә бит. Шул хәтле. Аның бер кашанда нинди генә авыр эшләрдә эшләмәсен, бер кашанда усаллашып кайтып кергәне булмады. Шуның өчен аның бик яратып бетермәгән сыйфатларын да кай вакытны аларны да күз йомып була. Менә шушы сыйфат аркасында. Вот чыннан да бер тапкыр да хәтерләмим. Яннан соң әзерәк, юганнан соң әзерәк подкаблучник табылырга кирәк. Ну, кабулык яхшы булырга тиеш. Кабылык әйбәт булырга теге Ростроповичтан бит әйткәннәр, син бит инде зур музыкант булсаң да подкаблучник, ну әйткәнде, зато под каким каблуком? Каблучком Вишневский, дип әйтсен, каблучком матур итеп. Вишневский. Шуңа күрә каблук әйбәт булса, бергә бик матур уза. Филолог буларак нинди матур сүзләр белән тасвирларыгыз үзегезнең 40 ел бергә гомер иткән хатыныгызды ни дисезләр? Ну, бездә бик янды теге зур сүзләр әйтмибез инде без. Бездә теге авылда, Мишар авылында бик күп андый матур сүзләр юк. Иң беренче хөрмәт итеп, ичке нурын күргәч, анда күп сүз әйтмәсәң аңлашыла. Кай вакытта сөйләшмичә йөргән бурым 1 сәгать урамда, 2 сәгать и шундый ощущение, как будто безгә сөйләшеп бирибез. Гышмай була. Менә без Әйе. йөрибез урамда. Равил нишләп сөйләшмибезсең без дибен. Миңа сөйләшеп биргән шикелле ди. Сүздә бит әйт ул 40 ел яшәгәч. Менә юк бергә тик кенә утырып кемдер нәрсәдер эшләсә дә шуннан да рәхәт әйбер алса юк. Ул иске торган әйбер ул. Сүз биткәч, күңел нуры белән аралаша, аңлаша алырга кирәк. Шулай Шулай да. Мин сезгә филолог кебек бирдем сорауны, аңа педагог кебек сорау бирик Гүзәлия ханымга. Нинди биргә куярыгыз сезнең 40 ел торганда, бәлки 40 ел бит. Дөрес әйтәсез. Менә 50гә 5лене 50гә калдырам. Ходай биреп менә шушы 5лене 50гә куярмын димен. Әле хәзер ярар 4ле дип әйтеп куеп тор. 4ле дип әйтәбез. 40 елга дүрде буга шәйбәт инде. Әйбәт инде. Равил әфәнде авыр хезмәттә, хукук саклау өлкәсендә дә зур күп вакыт эшләгән кеше. Ул вакытларда авыррак булгандыр инде. Соң кайта, иртә китә. Төрле вакытлар булды. Да, чыннан да шул хәтле авыр вакытлар да булды шул хәтле. Балалар кичкенә. Кечкенә балалар, анда ничектер шулай тәрбия алынганмысың инде ул. Эш ир кеше өчен эш ул ничектер беренче урында була. Булган шикелле, ник анда вакытында кайтмыйсың дип, нигә һаман син юк дип, анда әйткән сүзләргә булмады. Соң кайтса да, иге Равил әфәнде иртәрәк бушаса да җаваплы эшеннән, гаиләдә якыннары янәшәсендәге өстәлдә тәмле кайнар ризык һәр вакыт көтеп тора аны. Булган һәр яклап җитеш хатыннан уңсаң, шулай инде ул. Гүзәллек һәм сөйкелмектән кала тагын инде күркәм сыйфатларга ия икән Гүзәлия. Бу сорауга төгәлрәк җавап табу теләгеннән чыгып, без дә әлеге булган ханым артыннан кухняга атладык. Һәм биредә беләсез нәрсә, дуслар? Без нинди генә тәм-томнарны тапмадык. Кыстыбые, пирожки, өчпочмагы да, татарыз иткән ризыкларның һәммәсе дә бар монда. Тәмле ашап, тазарып китүләрдән бер үк саклый гына күрсин мине бүген, яхыда. Нәрсәсенә шаккаттым мин, киленне беренче мәртәбә күргәчтем, киленебезне. Эш пишмаклары нәкъ минеке шикелле иде. Менә шуңа шаккаттым. Менә минеке шикелле эш пишмаклар формасы да шул Мәскәү кызы эчпочмак пешерә беләме? Пешерә иде, хәзер пешерә. Без аның белән, безнең менә шуның хәтле җиңел аның белән. Мин я ишен ясыйм.
Ondan soң ул менә шушы матур итеп, аныкы тагын да матуррак чыга. Аныкы кичерәк тагын да. Сез Равилнең күңелен шушы тәмле ризыклар белән алдыгыз, яуладыгызмы? Рабига бик ошый. Ул кая башта да кунакта булганда да сөйләп утыра. Ну, манты Гүзәләнекеннән дә әйбәт юк. Эш пишмак Гүзәләнекеннән дә әйбәт юк. Ярар инде димен. Шулай ди. Менә шуның өчен инде ул ир кеше мактагач күңелле бит инде ул. Тәмле исләр арасында кухняда җылы хисләр хакындагы сөйләшүгә дә урын табылды. Әле хисләрнең дә ниндиләре диегез? Иҗади әсәрләрдә урын алырлыклары. Зур сәхнә һәм бөек сәнгатьләрдә һич кенә дә ялмый, кыенсынмый күрсәтерлекләре. Таң калырсың, дуслар. Моннан күп еллар элек Равил әфәнде мәхәббәт утлары кабынган, ялкыннардай дөрләгән мәлләрдә сөйгәренә карата булган тирән якын хисләрен әдәби юлларга салып, китап белән чагыштырырлык саллы гына бер дәфтәргә язып та саклаган икән. Нәкъ менә бу хәзерсез экраннар аша күрә алган хатлардагы сыман, һәр көнне күңел түрләреннән, гашык йөрәгеннән агылып чыккан матур кичерешләрен кәгазьгә салган ул. Һәм аларның берсен дә Гүзәлиясенә тапшырмаган. Вакыты җиткәч, тулы дәфтәр китап итеп бүләк итешен үзенә. Эх, бер эш кенә булса да битен укып шуның мәхәббәт серләрен ачашы 40 ел яшәгән гаиләнең, Менә ул аның шул булып тору үзенә бер җылылык бирә. Менә шуны кай вакытын тегә ачып укыйсың да, кырайлы чыннан да бит нинди мәхәббәт булган, ул мәхәббәт үзе югала торган түгел. Бер-ике җөмләсе хәтерегездә калмаган. Паскриптум белән иң соңыннан, шушы дәфтәрне ябыр алдыннан Равил язган. Менә монда яшь йөрәкнең, яшь егетнең күңеленнән чыккан сүзләр, хисләр, менә шушылар барысы да, менә монысын мин нык истә алса, шулар барысы да күп озак еллар шулай саклансын иде. Карагыз әле, мин уйлап торам, бу китап бит тапшырылмаган хатлар номер 2, романына бер сюжет. Шулай бит. Хөрмәтле тамашачылар, мин монда югалып калдым. Бу төштә эш пишмаклар әзерләнә. Хәзер тегендә менә плите янына барсаң, анда Равил әфәнде якында тирәдә без сезне калдырып торабыз. Монда безнең Уха балыклары кайсы елгадан икән инде буларның, Равил әфәнде? Бу минем теге фирменный королевский уха дип атала инде. Мин моны үз кулларым белән пешерәм. Иң әйбәт балыкларны алам. Монда карп та бар, судак та бар, форель да бар, кызыл балык та бар, креветкалар, суган, гөмбә, оливкалар. Бу бик сложный произведение искусства. Бик яратып ашыйбыз. Ничек еш пешерәсез? Еш булмый инде ул бәйрәм көн саен булмый. Мин пешергәнне бөтен сикетеп утыралар монда. Ну, айына бер тапкыр мин шулай тузынып алам. Менә бу инде уханы, менә ул хәзер кайнар, матур иттереп, яшел үләннәр салып, лимоннар салып, сездә авыз иттерәбез. Гомумән пешергә яратасызмы? Яратам. Нык үз кулларым белән мин уйлап табам да үзем яңа ниләрне. Даже Казанда торганда мин солянка пешерә торган идем. Шул солянкага теге Казанда дан тарала Равил солянка пешергән дип. Кухняларда эшләп баргач, без бераз залга чыгып, утырып ял итәргә булдык. Кызыклы сөйләшүне дәвам итеп. Үзләре дә инде күптән әти-әни булган тапшырубыз геройлары, аларны дөньяга бүләк иткән якыннарын күп тапкырлар искә алдылар. Җылы сүз белән. Нинди җыры хәтердә калган? Элекке моңны көйләре, танытты исемнәрне әйтәм мин ничә икән. Менә нык хәтердә калган биетәем. Бөтен күрше тирәләр, әбиләрне, шәбиләрне гел биетеп тора. Минем бабкай бит гармонда уйныйдыр шулай итеп, яткан килеш кенә ятадыр иде. Нинди җыр бар иде. Үзләренең кыйысы бар безгә килеп суала, чиләген тутырып ала да көлә-көлә югала. Менә шушы җыр истә калган менә. Ул вакыттагы җырлардан. Карагыз әле, ул вакытта дигән үзләренең кыйысы булса да икенче кыйга бар булганнар икән битеме? Хәзерге заманнан ким түгел бердәге. Әле мин әле ансыр уянмаганмын икән. Менә элек без кичерәк вакытта бер авылда гармон тавышы ишетелеп тора гел. Менә кич урамга чыксаң, кайсыдыр янда бүрәнәсенә утырып, гел кешеләр гармонда утыралар. Мәхәр
Ауылға қайтсаң гармон тауышы ешкен жоқ. Міне мен қайтып келем, ойнаушы да жоқ, мама. Бүренен шығып тұрушылар да жоқ. Ауылдар Бүренелер жоқ енді ха. Бүренелер да жоқ, да газ кірді бүтін жерде. Кай вакытны кичәйтә бит әле. Менә миңа 70 яшь, менә мен 60 ел яшәгән уже. Мине тыңлагыз диләр инде бит. Мин күбрәк беләм дип әйме. Менә мин алай дип әйтәсем килми бер кашанда. Яшьләрдән дә үрнәк алырга була яшьләрдән. Алар біз булдыра алмаған әбірен қәр булдыралар. Ауылда да шулай болды енді, шәһәр жерінде де біз әйттік балаларны әдәсіз күтіп тұрыңыз, баштан ыллар отырсындар, аннан соң сізге қалған әбірін сізге береміз, бәлішінікті біз сізге қалыр, шулай деп. Мен бірінші тапқыр Израильда болырға тұры келді, яхуттарда, қонақтарда, анда балаларны істел арқын алдырталар. Бірге отырталар. Шенке зурлар көп әйбір сөйлешелер, балалар губқы шекілі сіңдіріп баралар. Міне ол тұрмыш мәктәбін шул табанда отырып, зурларын тыңлап, балалар көп әрге үйренелер. Инде Айнур белән Айсылу шалтыраттылар. Алар юлда хәбер 10-15 минуттан инде биредә булачаклар. Аларны хәзер өстәл янына утыртасыз инде Айса. Отыртабыз. Кызыклы әңгәмәдәшләр белән аралашу балаларны зарыгып көткән арада өстәл артында дәвам итте. Менә без бүген аңладык инде, кай ягы белән гүзәлият тартыккан районны. Шулай бит. Хәзер мин сезгә шундый ук сорауны юлыса килә. Гүзәлия ханым, Равил әфәнде, ул вакытта әфәнде түгел әле, яшь, фотолардан күренгәнчә баһадир да егет, кай ягы белән үз итте сезне? Белесезме, мин башта нәрсә әйтәсем килгән иде. Менә шушы строй отрядка китер алдыннан, анда бер ел алдан язылалар иде. Мин язылмадым. Ашкына башлады йөрәгем. Менә мин аны хәзер дә искә төшерәмәймен. Ашкына шушы строй отрядка барырга дип. И аннан соң мин шушы бер атна эчендә шунда язылдым да строй отрядка киттем. И шунда Равилне очраттым. Менә ничектер менә шушы язмышым шундадыр шикелле булып китте миңа. Ярар күрдегез аны. Ул нинди костюм, шалбар, галстук, нәрсә янымнан. Юк инде, менә ул үзе сөйли бит ул хабарны көлеп. Ак шалбардан авылның беренче егете. Первый парень деревни дип инде үзеннән үзе көләдер инде. Миңа авылдагы бүтән егетләр үпкәле күрмәсеннәр тагын. Беренче малай дип андан беренче малайлар күбе. Башкаларга шулай дип йөргәннәр. Ну, ел хабайлар бит, мишәр малайлары. Шуннан да булган үткер шундый җегет инде. Беләсезме, каршы килә торган да булмады. Менә аңа каршы килеп була торган булмады. Менә карагыз әле, хәзер 40 ел торганнан соң сезгә бүтән тамашачыларга әйтә аласыз, мишәр егетләре менә дигән, бо дигән егетләр дигән фикер. Юк, булганнар. Шуннан да булган егетләр, шуннан да Менә шундый сүз бит, усал диләр. Юк, аны Ну, менә мин ничек усал булырга, усал була алам инде менә бит инде. усал түгел, усал булсын. Әйтегез әле миңа менә. Соңгы тапкыр Әлмәт белән Мөслимдә кайчан булдыгыз? Әлмәттә булдым, авылда, туган авылымда 15 көнлек. Еш буласыз. Еш түгел инде ул, но менә барыбер аны аңлата торган бер түгел. Кай вакыт әти-әниләр төшкә керәләр. Аны бер нәрсә белән дә туктатып булмый. Утрасына кайтып китәсең. Яннан соң бөтен тип йортта бер туган абый бар, авырый хәзер. Анда да күреп китәргә кирәк, туганнар, күршеләр. Шакра ул теге туган нигездән аерылып булмый. Чөнки ул әзрәк эш күп дип ынтылып торсаң да, әмер килә тегеннән кайтып китәсең. Бер зияратларга барып, тынычланып киләсең. И ул теге бик зур заряд бирә торган әйбер. Нәһәр инде августта Мөслимгә кайтасың. Казанга кайтабыз, өйгә кайтабыз, Казаннан Мәскәүгә кайтабыз, өйгә кайтабыз. Ниндер менә бу 20-21 ел эчендә менә бу әйләнде, өйгә кайту, өйгә бару, өйгә кайту, өйгә Менә килү. даже поездда сорыйлар шулай иттереп, өйгә кайтасызмы дип. Бер заман әйтәм, өйгә кайту кайсы үй була микән инде моның? Тегендә әни, анда туганнар, Айсылу, анда, монда малай, монда ир. Аннан соң инде бер момент әйтеп куйдым, әйтәм, и шунда икән, кайда ирең? Аулактагы сөйләшүне бүлеп өстәл тирәсе хуҗалар инде күптән көткән кунаклар белән тулды. Тиз арада. Кунаклар да түгел инде алар. Һәр вакыт көтеп алынган якын туганнар. Тапшыру геройларының йөрәк җимешләре. Тәләм. Бүген инде Равил һәм Гүзәлия Әкмәтшиннәрнең балалары буйга җитеп, үзләре дә матур гаиләләр төзегәннәр.
Шуңа да без биредә айлар тирәсендә монда мин тапшыру геройларының кызлары Айсылу, уллары Айнур, оныклары Айсилә булганлыгын истә тотып сүз йөртәм. Киленнәре Мәскәү кызы Шибәр һәм булган Юлияны һәм күп санлы сөйкемле оныкларын да очраттык без. Бары тик икәүләре Яршаллының уңган егете Марат кына эшлекле очрашуда иде бу юлысы. Әхмәт Шиндәрнең оныклары арасында ике игезәк Дамир белән Әмир дә барлыгы ачыкланды. Ямлы кояшлы көннәрдә айлар тулы матур гаилә белән кызыклы очрашуның дәвамы сезне Казаннан Казанга тапшыруның киләсе чыгарылышында көтә. Шуңа да Мәскәү белән саубуллашырга ашыкмагыз әле, дуслар. Шушы урында мин дә хәзергә телевизор алдында ял итеп вакыт уздыручы һәммәгез белән саубуллашып торам. Иң изге теләкләр дә гадәттәгечә. Янәдән бүгенгедәй кызыклы очрашуларга ният кылып. Пока-пока. Яңадан тылсымлы зәңгәр экраннар аша күрешкәнгә кадәр.